Илдар Насыров берничә ел элек Ульяновск дәүләт педагогия университетын тәмамлап, үзенең хезмәт юлын мәктәптә укытучы буларак башлап җибәрә. Эшен һәм балаларны яратса да, татар җырына, сәхнәгә булган мәхәббәт аңа тыңгылык бирми. Бөтен ихтыяр көчен туплап, ул Казан дәүләт мәдәният институтына укырга керә. Ул анда татарның танылган җырчылары Рима Ибраһимова, Салават Фәтхетдинов, Венера Ганиева һәм Миңгол Галиевлардан дәрес ала. Шушы табигыйлыгы белән ул хәзер инде менә халыкның күңелен яулаган, күрәсезме? Сөйнеш бит инде ниләр зал толып халык килгән. Бүгенге иҗат кичәсендә Илдар үзенең остазы Миңгол ага белән 70нчы елларның җырларын кабат хәтергә төшерде. Соңгы елларда Илдарның дуслары белән бергәләп җырлар яза башлавын да уңышлы адым дияргә кирәк. Башта без көйгә яза идек сүзләрне. Мин аның язган көйләрне, сүзләрне, рифмага сүзләрен туры иттереп, китереп яза идем. Менә хәзер заманнар үзгәрә башлый инде. Шуңа күрә хәзер башта сүзләрне язабыз, нәрсә турында җырлыйбыз, аннан соң көй салабыз. Илдар Дур сәхнәгә беренче адымнарын өлкәнең татар мәдәният үзәгендә эшләүче Идел ансамблендә башлап җибәрә. Анда Татарстанның атказанган артисты Әлфия Рамазанованың киңәшләрен тыңлап, җырларга гына түгел, сәхнәдә үз-үзеңне тоту, тамашачы белән эшләү серләренә өйрәнә. Мин шул ансамбльне күптән эзләгән идем, хыялланган идем шушы ансамбльгә керергә. Тик мен шулай эләктем инде, Әлфия апага бик зур рәхмәт әйтәсем килә мине алган өчен шушы ансамбльгә. Һәм шушы ансамбль миңа китерә бик зур уңышлар. Җырчы вакыт белән исәпләшмичә үз иҗаты өстендә эшләп, берничә аудио альбом чыгара, төрле төбәкләрдә узган фестиваль конкурсларда катнаша, клиплар төшерергә дә вакыт таба. Яшь кенә бала килеш татар мәдәният үзәгенә килгән идең. Шуннан син безнең күңелне яулап, яратуны яулап, гел без бергә. Без Илдар белән еш кына телефоннан аралашабыз. Аның уңышлары бик күп. Ул Ульяновск сәхнәсендә генә йолдыз түгел. Аны Татарстанда да беләләр. Татарстандагы бөтен конкурста ул беренчелекне алып бара. Беренче булып мин шул хәбәрне ишетәм, бик сөенәм. Шатланам, Илдар. Илдарның беренче зур иҗади җиңүе ул өлкәнең мәдәният министрлыгы уздыра торган Сембер җыры конкурсында була. Илдарның тагын бер тошлы ягы ул хәзерге заман җырлары белән бергә татар халык җырларын да, ретро җырларын да матур итеп башкара. Төрле чордагы җырларыбызны башкарганга күрә, аның концертларында төрле буын тамашачында күрергә була. Илдар бик тырыш эш сөючән җегет, үз көче белән аннан монда җырлап, тырышып, җырлар яздырып, Казанда, безнең шәһәрдә шулай матур гына эшли. Бер концертыннан да калмыйбыз. Яркында бик эшли. Үзгәрлек дип аталган бүгенге программаны Илдар 3 ай дәвамында әзерләгән. Башта борчылдым, халык килерме микән, юкмы микән, аннан соң уже сәхнә ачылгач инде беренче җырны башладык та, менә күрдем, халык прям шул кадәр эмоцияларда вообще прям замечательно. Сер түгел, бүген Казаннан килүче артистлар да тамаша залларын тутыра алмаган бер чорда Илдар концертына бер генә дә буш урын калмаган иде. Илдар инде ул йолдызчык дигән инде ул, һәр безнең йолдыз инде ул. Ул безнең Тимер юл районында тигәр, ул безнең шәһәр Ульяновск. Берсәк тарса, Алла теләсә, без аны Россиягә дә күчерәбез инде. Шушы көннәрдә генә Илдар Насыров тагын бер уңышка иреште. Ул Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамлап, кызыл диплом алып кайтты. Димәк, бүгеннән ул профессиональ сәхнә җырчысы. Бу аңа иҗат итәргә яңа мөмкинлекләр бирә, үсешкә юл ача. Ульяновскдан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар.